Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы сәхифәләребезне кабатлап күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Җырчы, драма артисты, композитор, мөгаллим, гомумән киң кырлы шәхес. Сүзебез Мәсгуд Имашев турында. Заманында Әлмәт музыка училищесын оештыра ул. Аның беренче директоры була. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры белән, узак вакыт Казан театр училищесы белән җитәкчелек итә. Ул язган җырлар татар сәнгатенең алтын фондында. Мәсгуд Имашевка быел 90 яшь тулды. Сентябрьдә ул юбилеен Тинчурин театры сәхнәсендә зурлап үткәргә җыена. Шәхесләр сәхифәсендә мәшһүр композитор Мәсгуд Имашев. Бу як виноград үсә, Фатыма җимешләре. Бу якта слива менә пешкәч ашарбыз, Алла берсә килегез. Җәй шушында үтә инде. Мәсгуд абый белән Фатыма апа майдан алып көзге салкыннарга кадәр бакчаларында яши. Быел слива, алма, виноград күп булган. Үз чиләк җимешләрен яшелчәләр ашап тынычлап гомер итәләр. Мәсгуд абыйга тормышның ачысын да, төшесен дә татырга туры килә. Пермь өлкәсе Барда районы Каенавыл авылында туа. Аңа 6 ай булганда гаиләсен кулак дип сүрәләр. 3 яшьтә әтисез, 9 яшьтә әнисез кала ул. Әнисе турында истәлекләре күп түгел, тик алар барысы да кадерле. Яз көне җәйгә авылга бабайларга кайтарып куя. Ләкин минем белән бергә минем зурлык. Менә мин инде буйга ул вакытта инде 6, 7, 8, 9 яшьләрдә шундый зурлыкта капчык тулы конфет пряник тутырып әбиләргә инде. Миңа шул җитә иде җәй буена ашап чыгарга. Әнисе су йырып салларны конвейерга эләктереп бара торган авыр хезмәттә була. Бер вакыт эштән соң гыйнвар салкынында улына костюмга тукыма артыннан төне буе чират тора. Шуннан авырый да башлый. Мине чакырып алыр, сөя инде. Мен үзем укыта алмыйм, үзем китеп барам инде, балам мин. Менә картәтеңне тыңла, картәтең сине укытыр, кеше итәр. Дип шундый сүзләр белән мәңгегә китте. Мәсгуд абый әнисенең инесе Тәүфыйк абыйсы кулында кала, тик 1940 елда анысы да армиягә алына. Аннан сугышка китә һәм бүтән кайтмый. Бер балага никадәр югалту ачысы, 80 яшьлек бабасы сыендыра. Сугыш вакыты, ачлык, юклык заманы. 7 сыйныф тәмамлый, авыл советы секретаре, клуб мөдире була. Тик әнисенең укырга кирәк дигән сүзе һаман колагында яңгырап тора. Пермьгә барып укырга керә, тимерче булып эшли, завод клубында татар түгәрәгенә йөри башлый. Спектакль, концертлар куялар. Шул вакытта кичке мәктәптә 8нче сыйныфны укый. Өйләнергә дә өлгерә, үзе йөргән татар коллективын җитәкли. Ул оештырган татар башкорт җыр һәм бию ансамбленә бөтен шәһәрдән 100гә якын кеше йөри башлый. Заводта смотр узып китә. Икенче көнне цех башлыгы җыелыштан соң Мәсгуд Имашевка калырга куша. Шушы кичә мин сине тыңладым. Син сиздең халык ничә кулчап барын. Шуңа күрә син татар булгач, бар үзеңнең Казаныңа. Өйрән. Җырларга өйрән. Син сәхнә кешесе, сәхнәдә булырга тиешсең. Мин айта. Мәсгуд абый Казанга китә, тик композитор булам дип. Бу хыялы да клубта эшләгәндә туа. Үзем элек яшьтән белгән татар җырларын мандолинда чыгарам, аннан соң тукталып әйтәм, кәгазьгә язып куярга кирәк. Шулай итеп, мин шахта дигән көйне, алма агачлары дигән көйләрне кәгазьгә утырып, нотага төшердем, мандолинда чыгарып. Үзем уйландым да, шигырен дә яздым, көйен дә яздым. Yazgı җыр булды ул. Яз турында барган. Тәүге иҗат җимешен яшьләр ротып ала, җыр тарала. Соңрак Мәсгуд абый газета журналлардан карап шигырьләр табып, көйләр яза башлый. Шул җенләнеп киттем, көйләр язасым килә. Аннан укыйсы килеп, консерватория алдылар җырчылар бүлегенә.
Консерваторияда укыганда акчасызлык аны Камал театрына китерә. 5 ел укый эшли. Театрда ул хәтта данлыклы Зәңгәр шәл спектаклендә Булат ролен башкарган. Җырчылыкка укыса да Мәсгут абый көйләр язуында дәвам итә. Аларны Илһам Шакиров, Әлфия Афзалова кебек җырчылар башкара. Вакытны трамвайга кирип, вокзалга таба барасым булып утырып барсам, бер апа трамвайда рахатланып, кук бара, җырлап бара. Дәшмәдем инде мин. Күңелдә рахат. Минем җырлый бит бу апа. Соңыннан мин махсус шул трамвайга утырып, вокзалга барып йөрдем. Шул апаны таныр өчен. Консерваторияны тәмамлагач Мәсгут Имашевның оештыру сәләтен күреп, Әлмәт музыка училищесын ачарга җибәрәләр. 6 ел анда директор була. Күпләргә таныш Саубуллашу вальсы да шунда эшләгәндә туган. Мәсгут абый санаториядә очрашу вакытында булган хәлне бик сөенеп искә ала. Яңа җырларда җырладым. Аннан соң ничектер сүз арасында сүз чыгып, әйтеп куйдым инде менә мәктәпләрне тәмамлаганда балалар җырлый. Яратып минем бер җырымны җырлыйлар дип. Яратсам, бер бик таза абый миннән бер башка зуррак салдан тарды килә инде. Сәхнәгә килде дә. Нәрсә дияле? Минем иң яраткан җырымны сез язгансыз икән бит абый дип. Мине кочаклап, күтәреп әйләндерә. Рәхмәт абый сезгә дип. Шундый чакларда була. Менә бу җырны «Кыр казлары артыннан» әсәрендәге авыр язмышлы Ясминәне кызганып ел-ел яза ул. 50гә якын спектакльгә җыр иҗат иткән. Мәсгут абыйның күп әсәрләре шушы хезмәткә багышланган, төзүчеләргә багышланган, нефтяникларга багышланган булсын, тормышта багышланган. Менә безнең илебезнең язмышына кагылышлы эчтәлекләр әсәрләре аның. Җырларның эчтәлегенә карата көе туры килә торган, йөрәктән йөрәккә үтә торган аның җырлары. Матур шигырь күңелгә ятып эләктереп алса, башта аны күп мәртәбәләр угып кабатлап йөрим мин. Аннан соң гына көйгә ритмы табыла, моңы табыла. Шуны җырлый, үзеннән үзе җыр хасил була, аннан кәгазьгә язасы килә инде. Кәгазьгә язып дусларга, җырчы дусларга күрсәтергә кирәк. Шулай да җырларын иң беренче хатынына тыңлата. Фатыйма апа музыкаль белемле, мәктәптә музыка дәресен укыткан. Ә Мәсгут абыйның балалар өчен язылган җырлары күп. Җырларына гашык булып, шуңа чыктым бит инде мин кияүгә. Моңына гашык булып инде. Җырлары бик моңлы, бик йомшак, әни дип кенә тора. Моны шик дип әйтәм. Менә кайбер мин буласың бит, кайбер семьяларга барасың. Ирләре шундый нигенә гына әйтә инде ашарга әзерме, безнең ишектән керүгә әни ашарга бер нәрсә әзерли алмадыңмы? Мәсгут абыйның 2 кызы, 1 малае бар. Барысы да иҗат ярата. Оныгы Айрат Имашев профессиональ җырчы. Мәсгут абый мәдәният өлкәсендә 33 ел директор булып эшләгән кеше. Казан театр училищесын гына да 16 ел җитәкли. Мин 15 яшымда Казан театр училищесына укырга кергәч, Мәсгут абый минем директорым да булды һәм вокал дәресеннән укытучым да булды. Бу минем өчен бик зур, белсәгез, дәрәҗә. Мин директор кабинетына кирип, вокал дәресләре өйрәнәдер идем, беләсезме? Мин шулай итеп күзәтәдер идем, кызык бит инде җитәкче кабинетында ниләр булганын. Һәм менә шулай итеп, Мәсгут абый белән без инде ничә еллар бер-беребезне белеп, менә шулай тормышта яшәп ятабыз. Мәсгут абый Имашев 88 яшендә генә эшеннән китә, тик иҗаттан туктамый. Хәзер ул элек язган көйләрен нотага сала, яңа җырлар яза, 6 китабы басылып чыккан. Яшисе килеп яшәү, аны бүтән шәре шул. Яшисе килеп яшисең. Менә тик утырасы килми, нәрсәдер эшлисе килә, кешеләргә ярдәм итәсе килә.
ялқау бір ятып тұрышы қартқа айленесім келмей. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан татарлар тапшыруында хәтер мәңгелек сәхифәсе. Елдан ел Бөек Ватан сугышы ветераннарының саны кими. Бүген сезне сугышның башыннан алып ахырына кадәр төрле фронтларда булган, 3 мәртәбә яраланып исән калган Мирза Әхмәт Мулла Әхмәтов белән таныштырырбыз. Мең 1945 ел 9 май җиңү шатлыгы. Бөтен ил һәрбер солдатны иң якын кешесе кебек каршы ала. Уртак бәхет, бәйрәм. Бүген инде 94 яше белән баручы Бөек Ватан сугышы ветераны Мирза Әхмәт Мулла Әхмәтов та әлеге көнне яхшы хәтерли. Германия кирдек. 90 километр Берлинге барып җитмәдек. Безне бордылар ягына Чехословакия ягына, как раз чехлар восстание күтәргәннәр инде, аларга ярдәмгә. Немец гаскәрләре калганнар инде, ничектер шунда дига чыгарга тигәк, американецларга чыгарга нитәләр. Безнекеләр чыгармаска тиешләр инде. Тагы 3 көн алар белән сугышып яттык. Шайтып 13 майда сугыш бетте безгә. Мирза Әхмәт Мулла Әхмәтов 1922 елның 18 майында Алабуга районы Салавыш авылында дөньяга килгән. 6 балалы гаиләдә өлкәне була ул. 14 яшендә үк колхозга хисапчы ярдәмчесе булып эшкә чыга. Сугыш башланган вакытта Мирза Әхмәт абый 18 яшьлек егет. Ярдәмче вазифасыннан узып, хисапчы булып эшләгән мизгелләре. 41 елның сентябрендә армиягә алдылар. Оннан мин эләктем Hava desantı askerlerine bizni 17 fevralda Smolensk tiresine şimdi taşladılar. Bir batalyonuyuk biz 600 kişi samolyotlarını tünne taşladılar. Alar Rim üstüne düştü günde. Bir yüzlep kişi isen kaldık. Mart'ın 14'ünde özümüzün yakka çıktık. Rıjev tiresinde soğuşa 100 kişi Yüzгә якын кеше инде без, калдык 34 кешегә. Соңра аларны Түбән Новгород өлкәсенә алып китәләр, аннан Мәскәүгә җибәрәләр, пехота дивизиясын оештыралар. Вакытыннан алда гвардия исеме биреп, Сталинградка озаталар. Сразу Мамаев курганга берничә көн көндез немецләр безне куалар, төнне белән наступать без немецләрне куабыз якка. Шулай итеп байтак яттык. Аннан соң шул сентябрь наверное, сентябрьнең яртылары булгандыр инде ул чакта. Немецләр шундый наступление ясалар. Без все-таки күп түгел иде, байтак югалтулар булды инде безнең вакытта. Немецләр безне узып киттеләр, нигә без калдык немецләр ягында. Шулай итеп, без көньякка төштек. Мамаев курган туры. Анда оборона шунда наступление организовать иттегенде анда немецләргә мине шул вакытта контузия булды миңа. Шартлау дулкыны читкә алып ыргытса да, ул хәтта яраланмый да, тик колаклары гына бер атна чамасы ишетми башлый. Соңра ул янәдән сугыш кырына чыга. Кайнар кан кыешларның берсендә фашист ядрәсе аркасыннан кирип үпкәсен тишеп үтә һәм уң кул сөяген шәрдәклей. Госпитальдән соң Курск дугасы, Белгород, Харьков юнәлешендәге һөҗүмнәр. Инде сугышның шигенүе совет солдатларының да көче арткан чагы була ул. Җиңүне билгеле булганча Прагада каршылый. Сугыш бетүгә армия көтеп тораны, диңгез флотында хезмәт итеп туган ягына нибары 1947 елны гына кайту бәхетенә ирешә. Авыл ятим, буш иде дип искә ала Мирза Әхмәт абый. 48 йортлы авыл инде 34 кеше кайтмады. Ирләр битәләр бөтенесе дә, хатын кыз өстендә бөтен нәрсә булган сугыш вакытына нигә. Ondan sonra akırın kayta başladılar. Şimdi şu yaşlarda mazarlar. Şöyle itip min
шул ук үземнең эшләгән диге хисапчы колхозда. Аннан соң мине колхоз председателе сайладылар. 35 ел колхоз председателе булып эшләдем. 62 яшендә хезмәтен калдыра, Алабуга шәһәренә күченеп килә. Хатыны Хәләмгөл апа белән алар 8 бала тәрбияләп үстергән, белем биргәннәр. Ул караңгы көннәрне балаларыбыз, оныкларыбыз күрмәсен. Бу хакта китапларда язылганнар да җиткән дигән теләктә Мирзәхмәт Муллахмәтов. Китап дигәннән Алабуга төбәгендә яшәүче язучы Фирдәүс Хуҗин аның батырлыгы хакында «Без белмәгән сугыш» дигән документаль бәянны җыентык итеп бастырган. Хәтер мәңгелек. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Алабуга шәһәре. Иң яраткан бәйрәме Сабантуй. Беренче көрәшеп алган бүләге яулык. Алар әйбер өчен түгел, дан өчен бил алышкан. Бүген көрәшчеләр сәхифәсендә Михаил Чернов. Чернов Михаил Николаевич 1954 елның 22 ноябрендә Питрәч районының Талкыш авылында туа. Казан дәүләт педагогика институтының физик тәрбия факультетын тамамлый. 80 килограмм авырлыкта көрәшә. 2 тапкыр Татарстан, 1 тапкыр Россия чемпионы, 4 тапкыр Муса Җәлил турнирын ута. Питрәч районы Сабантуеның 9 мәртәбә баш батыры, Татарстанның атказанган спорт остасы. Иң яраткан бәйрәмем. Мин анда җылы чыгайдым. 7 бала битенде. Кайчанды кип чыгай бердә ул инде. Әни тиз генә, әни дигән сатиннан гына җарый әни машинкада итәде, теге машинасында. Теге бирәдә бер язинга тарттыра да җалан качып китәме Сабантуйга. Менә шулай булды ул. Менә безнең халыкның ни ул. Иң яраткан бәйрәм ул. Шуннан кирип китеп инде абзыйларның Сабантуйга кирип көрәшеп инде, сөлгә алулар инде, яулык алулар инде. О, минем өчен нәрсә булгандыр инде ул. Әнигә беренче яулыкны алып кайтып бирүләр. Эш бүләктәмени, данын итирабит. Беренче тапкыр келәмгә чыкканда 3нче сыйныфта була ул. Һәм шуннан башлана да инде. Әтием Николай, абыйларым Иван белән Федордан калышмаска тырыша иде. Алар да яхшы көрәшчеләр булды ди Михаил дәдә. Абыйлары әллә ни зур өметләр баглам яңа, бик ябык. 5нче сыйныфта укыганда авырлыгы нибары 35 килограмм булган. Үрнәк алырдай кеше дә булды ди ул. Питрәч ягының күренекле көрәшчесе Иван Башировның үзенә үлги итеп, мин дә аның кебек батыр булачакмын дигән максат куям. Югары сыйныфларда укыганда исеме көрәшче буларак шактый таралып өлгерә. Ул вакытта абыйсы Иванның осталык мәктәбен узса, Казан дәүләт педагогия институтында укыган елларында якташы, атаклы тренер Гайнетдин Мөхәммәдиев җитәкләгән түгәрәккә йөри. Ул чорның истәлекле мизгелләре күп була. Тыңлагыз. 1975 ел, 12 октябрь, Муса Җәлил турниры бара. Финал ярышлары. Келәмдә легендар көрәшче Зөфәрханов һәм Михаил Чернов. Оттырсам 4тә калам. Бал белән турсам 3тә калам. Бал белән турсам 2дә булам. 2 сәгать сон чемпион. Кайда бит, давай, улым, давай, Миша, давай. Көрәшәп, як, малай Зәфәров мине шидә куйды бит. 1 бал оттыр барам. Бер мәлне бәйләделәр билдән. 2-нә оттыр барам инде. Менә шусындан тон мин Зәфәров таска итәргә. Зәфәргә 50 яшь, ә мен ул чанда 20 яшь әле. Зәфәров абыйны дитә уйната бер мәлне. Все-таки 1 бал алдым, 2-1 проигрываю бит. Бара уже 10-нчы минут китте. Все. Чыкты, ләктердем, 2 сагат салдым. Мен чемпион. Менә шуннан китте минем үсем. Менә шуннан әйтә, все. Булдырырга була икән, әйтә була. Зәфәров аткач инде. Үзе әйткән ул. Менә бит әле егет. Беренче тапкыр кит, мине 2 сагат салчы. Көрәш карьерасының рәсми рәвештә башлануын да 1975 елдан саный. 70 тәке алган. Әле шулар арасында 2 куян да бар. Әйе, тәке орынына 2 куян. 1993 елда батыр калгач 30 ел көрәшү дәвамындагы иң зур бүләк иж мотоциклын бирәләр. Без бүләк өчен көрәшмәдек, даны кирәк иде ди Михаил дәдә. Һәм бер сүзсез бүген аның турында ул техник яктан көчле, хәрәмләшмәде, һөҗүм итеп бил алышты. Келәмнән күтәреп алып, үзе аркылы ыргытып, бернинди бәхәскә урын калдырмый җиңде дип сөйлиләр.
1980 елдан башлап Питрәштә физкультура укытучысы, районның спорт комитеты рәисе, татарча көрәш буенча тренер булып эшли. Бары 2018 елдан лаеклы ялда. Шакырсалар эшләргә хәзердә дәрт барансы ди ул. Бүген дә спорт белән дус, кышын чаңгыда, башка вакытта гөршия. Көрәшчеләрнең беләкләре юан булса да, күңелләрен эшкә, гармон уйнаучылар җырга, шигырьгә осталар күп. Михаил дәдә искәрмә түгел. Яз көннәренә ул яместе акышлар кайтты сез киткән якта сәламнәреңне алар әйтмиләр миңа ерактан миңа ерактан. Иң мөһиме күңел җырласын. Иртә түгел, йөрәкләргә катыр тактаны кагайык. Иртә түгел, йөрәкләрдә булатның утын ягайык. Соң булса да, ул булсын дип, ялгышны төзәтәйек. Без бердәм, көчле халык дип, ситләргә күрсәтәйек. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин яшәгез.